Исәмі Сочалы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда Румил Карамиев. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Бүгін Чаллыда газ мотор техникасы жетіштіру бойынша яңа цех ашылды. Ашылыш тантанасында Татарстан жетекчisi Рустам Минниханов һәм Газпром башлыгы Алексей Миллер катнашты. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Шәһәрдә күп кенә сәүдә үзәкләренә әле һаман да ябылу куркынычы, яны суд карары чыгарылыр алдыннан бинада нинди кемчелекләр төзәтелергә тиеш, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Сезон яңалыклар белән ачылды. Аучыларны нәрсә көтә? Хәбәрчебез материалында. Георгиев тасмаларын тарата башладылар. Аларны кайчан һәм кайда алырга мөмкин? Безнең чыгарылышта. Экологияга да файда, акчага да экономия. Бүгін Чаллыда газ автомобильләре корпусы ачылды. Ачылыш тантанасында Татарстан жетекчisi Рустам Минниханов, Газпром Ача акционерлык җәмгыяте идарәсе рәисе Алексей Миллер катнашты. Алар альтернатив ягулык белән эшләүче йөк машиналарын җыю буенча производство линиясын эшләтеп җибәрде. КамАЗдан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Татарстан җитештерүчеләренә теләктәшлек күрсәтү республикада өстенлекле юнәлешләрдән санала. Нәтиҗәләр дә яхшы. Илдәге катлаулы икътисади вазгыятькә дә карамастан яңа производстволар ачыла. Әйтик, бүген әйдәп баручы предприятие саналган КамАЗда газ ягулыгына эшләүче автомобильләр корпусы ачылды. Тантанада Рустам Минниханов, Алексей Миллер катнашты. Россиядә транспортны табигый газга күчерү буенча максатчан эш алып барыла. Татарстан исә аны тормышка ашыруда пилот проекты гамәлгә ашырылучы төбәк булып тора. Акционерный общий КамАЗ. КамАЗ акционерлык җәмгыяте газ ягулыгына күчү буенча җитди эш башкарды. Без бүген кысылган газга һәм сыйкландырылган газга эшләүче техника паркы белән таныштык. Алексей Борисович, без республикада программаның алга таба да тормышка ашырылачагын ышандырабыз. За 3 последних года Соңгы елларда газ мотор техникасын сату күләме 4 тапкыр артты. Монда Татарстанның КамАЗның өлеше бик зур. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, Сергей Анатольевич, сезгә нәтиҗәле хезмәттәшлек өчен рәхмәт белдерәбез. Газ ягулыгы белән эшләүче техника һавага зыянлы матдәләрне 5 тапкыр азрак бүлеп чыгара. Өстәвенә бәясе дә дизель ягулыгына караганда 3 тапкыр арзанрак. Россия өчен бу өметле базар. Многолетняя работа. Күп еллык хезмәт, клиентларны әзерләү. Россиядә газ төп ягулык булырга лаеклы. Бу төр техника аркасында халык беренче чиратта эре шәһәрләрдә яшәүчеләр экология яхшыруны тоячак. Яна шунысы мөһим, Россиядә газ ягулыгына эшләүче техника субсидияләнә. Бу хакта федераль килешү бар. Потребитель получает. Кулланучы газ мотор техникасы сатып алганда ташламалы шартларга ия. 35-тән алып 60%-ка кадәр федераль төбәк компенсациясе бирү каралган. КамАЗда ачылган газ автомобильләре корпусында киләчәктә елына 8000 бремлек техника ясап чыгару планлаштырыла. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачи, яңалыклар. Яңа производство ачу тантанасыннан соң КамАЗның генераль дирекциясында зур киңәшмә үтте. Ул Россиядә газ ягулыгына эшләүче техника тармагын үстерүгә багышланды. Анда Газпромның идарәсе рәисе Алексей Миллер һәм Татарстанның премьер-министры Илдар Халиков катнашты. Киңәшмәдә КамАЗ белән Газпром арасында килешүгә кул куелды. Ябык ишекләр артында үтте. Соңыннан Алексей Миллер журналистларның сорауларына да җавап бирде. У нас с КамАЗом есть соглашение. Безнең КамАЗ белән газ ягулыгына эшләүче техниканы үстерү турында килешүбез бар. Ә бүгенге килешү Газпром өчен газга эшләүче автомобиль техникасын сатып алу буенча адреслы программага кагыла. Киңәшмәдә Татарстанда төзелергә тиешле сыйкландырылган газ ягулыгы заводы турында да сүз булды. Илдәге икътисади хәл катлаулауны сәбәпле банклар әлегә бу проектны гамәлгә ашыруны туктатты. Мы сегодня обсуждали о том, что Без бүген әлеге заводның кирәклеге турында сөйләштек. Төзешнең беренче этабы төгәлләнгән инде. Бу проект территорияны әзерләү һәм җир участогын бүлүгә кагыла. Хәзер завод төзешен финанслауны төгәлләү буенча банклар белән сөйләшүләр алып барыла. Краснодар өлкәсендә тагын зур янгын биредә 300 квадрат метр мәйданны биләгән гипермаркет янды. Әлегә сәбәпләр ачыклыйлар. Чаллыда да сәүдә үзәкләрендә теләсә кайсы вакытта янгын чыгарга мөмкин. Хәлакәт була калса, бина эчендә булган халыкны коткару зур проблема булачак. Соңгы айларда гына сәүдә үзәкләрендә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәмәгән өчен эшмәкәрләргә 1 миллион 200 мең сум штраф салынган. Барлыгы 700-гә якын кагыйдә бозучыларга теркәлгән. Бүген шәһәрдәге 100-гә якын сәүдә үзәкләре арасыннан шундук хаталарын төзәтүчеләрне бармак белән генә санарлык ди күзәтчелек бүлеге инспекторлары. Яхшылар рәтендә Ситимол, Октябрьский сәүдә үзәкләре. Ә менә шәһәр үзәгендә урнашкан Одежда, Глобус сәүдә үзәкләрендә кагыйдә бозулар җитәрлек.
Торговый центр «Глобус». Глобус сәүдә үзәгендә төп проблема янгын сүндерү системалары тәртиптә түгел. Бу хакта берничә тапкыр кисәтү ясадык, хаталарны төзәтмәгәннәр. Подвалларда, склад биналарында, чыгу юлларында да проблемалар бар. 300-га якын сәүдә киоскын сыйдырган Кытай базары да тикшерүчеләрдә канәгатьсезлек уятты. Янгын чыга калса, аны сөндерү зур проблемага әйләнәчәк ди алар. Здание оборудовано автоматически. Бинада автомат рәвештә янгын сөндерү системасы көйләнмәгән. Тышкы яктан су сиптереп тә булмый. Бу кагыйдә бозу. Янгын чыга калса, сөндерергә су да таба алмаячакбыз. Бинада халыкка хәбәр итү һәм аларны эвакуациялау проблемалары да хәл ителмәгән. Өстәвенә Ефәк юлы базарын куллануга тапшырганда документта склад урыны итеп күрсәтәләр, ә ул сәүдә итү урыны. 50-нче мәхәлләдә урнашкан Диметрда да шул ук хәл. Ул документта балалар иҗат йорты дип теркәлгән. Те здания, которые эксплуатируются. Документта билгеләнгән максатлар буенча кулланылмаучы биналарга прокуратура игътибар итәргә тиеш. Әгәр бина башка төрле юнәлештә эшли икән, димәк янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре дә икенче төрле. Сәүдә йорты администраторы бина күңел ачу урыны да булып тора ди. Документлар белән булган аңлашылмаучанлыкка ачыклык кертүдән баш тартты. Ә менә сәүдәгәрләр тыныч күңел белән сату итә ала дип ышандырды. Хаталарны төзәттек инде ди. У нас были выявлены мельчайшие нарушения. Бездә янгын куркынычсызлыгы буенча вак кагыйдә бозу очраклары ачыкланды. Без хаталарны төзәттек инде. Безгә моның өчен октябрь аена кадәр вакыт биргәннәр иде. Сәүдә үзәкләре суд башланганчы кагыйдә бозуларны төзәтергә тиеш. Күрсәтмәне үтәмәүчеләргә инспекторлар яңадан кисәтү ясаячаклар. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Хокук сакчылары Чаллыда синтетик наркотиклар тарату белән шөгыльләнүче җинаятьчел төркемне тоткарлады. Бу төркем законсыз мәддәне арендага бирелүче фатирда саклаган наркополицейскийлар 100дән артык дозаны кулланыштан алды. Хәзер иратлар сак астында. Әлегә законсыз бизнесны оештыручы һәм аның ярдәмчеләренә карата җинаять эшләре кузгатылды. Аларның һәрберсенә 20 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм итү яный. ЮХИД инспекторлары штраф түләмәүчеләр белән җитди көрәш алып бара. Чираттагы рейд барышында алар 3000 сумнан артык бурычы булган шәһәрдәшебезне туктатты. Штрафларның кайберләре 1 ел элек кагыйдә бозган өчен билгеләнгән. Хәзер әлеге машина йөртүче 15 тәүлеккә кулга алыначак, яки аңа штрафларны икеләтә күләмдә түләргә туры киләчәк. Әлеге машина йөртүчене административ базадан тикшергәннән соң аның вакытында түләнмәгән штрафлары барлыгы ачыкланды. Шуннан соң әлеге машина йөртүчегә 20-25 статьясы буенча протокол төзелде һәм ул полиция бүлегенә озатылды. Алда безне реклама чыгарылышы көтә, ул бик тиз үтәчәк. Чаллы тыбында калыгыз. Сезон яңалыклар белән ачылды. Аучыларны нәрсә көтә? Хәбәрчебез материалында. Георгиев тасмаларын тарата башладылар. Аларны кайчан һәм кайда алырга мөмкин? Безнең чыгарылышта. Какой автомобиль выбрать в кризис? Недорогой в обслуживании, с оптимальной комплектацией и по выгодной цене. «Лада» со скидкой 50 тысяч рублей в Транстехсервис. Сигнализация и зимняя резина в подарок каждому. Набережные Челны, автодорога 8. Только в апреле принимаем сбережения под 10%. Выплата процентов ежемесячно, страхование каждого рубля. Инвестиционная компания «Подъем». Надежное сохранение накоплений. Телефон 20 53 15. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Datsun Ondo от 376 тысяч рублей. Datsun Mido от 432 тысяч рублей. Кредит 5,5% на 3 года. АКОС Челны 203302. С 23 по 25 апреля в торговом центре «Октябрьская» акция «Покупай челнинское, покупай татарстанское». Приглашаем челнинцев на дегустацию продукции от компаний «Челны Бройлер», «Просто молоко», «Челны мясо» и «Авылдаш». Народные цены, высокое качество, родные традиции. 110-й универсам всегда с вами. Жилой комплекс Чаллы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Внимание! Праздничная акция. Только до 10 мая земельные участки от 1,5 миллиона рублей. Количество ограничено.
Филатом приборлар заводының жиһазлары күп тапкырлар Россияның иң яхшы 100 товары бәйгесе җиңүчеләре булып, кулланучыларның ышанычын яулады. Много лет завод работает под девизом «Все для здоровья, здоровье для вас». Күп еллар завод бар нәрсә сәламәтлек өчен, сәламәтлек сезнең өчен девизы астында эшли. Әлеге вакыт эчендә портатив медицина җиһазларының күп төрләре дөнья күрде. Алар 80ннән артык авыруны дәвалауда ярдәм итә. Алмак 01 аппараты 2014-15 елларның лидеры булып тора. Ул буыннар сызлавын, остеохондроз, гипертония, варикоз һәм башка бик күп авыруларны дәвалауда кулланыла. Алмакның 4 индукторы бар. Алар куллануда бик уңайлы. Аларны сызлаган буыннарга урарга, умыртканың муен өлешенә куярга, арка белән приборга ятарга мөмкин. Алмак 01 дәвалый торган авырулар исемлеге шактый зур. Аппарат Диамак – это прибор, не имеющий... Диамак аппараты яңа җиһаз. Дөньяда аның аналоглары юк. Ул НИИ белгечләре белән берлектә эшләнде. Аппаратның аз ешлыклы магнит кыры капиллярдагы кан тамыры йөрешен тизләтүгә, баш мие кан тамыры тонусын торгызырга ярдәм итә. Ел ярымга якын Диамак илнең күп кенә кан тамырлары үзәкләрендә файдаланылды. Хәзер ул ил шартларында да кулланыла ала. Игътибар, Бөек җиңүнең 70 еллыгына Милфарм даруханәсендә Еламет фирмасының аппаратлары күргәзмәсе һәм сату оештырыла. Ул Ярчалы проспекты 7нче йортта 17дә А1 адресы буенча урнашкан. Күргәзмә 24 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Сез яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, ә без дәвам итәбез. Яңа кагыйдәләр ау сезоны 18 апрельдә ачылды. Быел ул 10 гына көн дәвам итәчәк. Өстәвенә ки кышларны гына аулап була. Моңа карамастан ау белән агучылар саны елдан-ел арта ди белгечләр. Максим инде берничә ел ау белән ауга. Кошларны аулау турында ул барысын да белә. Иң кызыгы пысып, кошны күзәтеп тору ди ул. В этом году охота состоялась. Минемчә, быел сезон бик иртә ачылды. Кошлар бик аз. Бер атнага соңрак ачсалар, кошлар булай курыкмас иде. Ауда яхшырак булыр иде. Максим ауга чыгарга бик тели, әмма махсус юлламасы юк. Сезон нибары 10 көн дәвам итә, шуңа күрә вакытның күбесе кагазьләр раслауга китәчәк. Ауга чыгу өчен аучы билеты, мылтык саклауга һәм йөртүгә рөхсәт таләп ителә. Документлар алу кыйммәтле дә. Моңа карамастан лицензия бирү бүлегендә ишаратлар җыела. На сегодняшний день действительно Хәзер лицензия алырга теләүчеләр саны артып тора. Кризиска карамастан аучылар саны арта. Ел башыннан 800дән артык кеше мылтык йөртүгә рөхсәт алды. Быел сары казларны ату тыела. Туган якларына кайтканда да киек кошлар саны кимергә мөмкин. Кыр казлары, кыр үрдәкләр ычканда табигатьтә бик зур һәлакәтләргә очрыйлар. Бик авырлыклар белән алар безгә кайталар. Ау сезоны 28 апрельдә ябыла. Айгөл Яносок, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бүген Россия күләм Георгиев тасмалары акциясы старталды. Шәһәрдәшләргә җиңү символларын бүгеннән тарата башладылар. Акция 9 майга кадәр дәвам итәчәк. Георгиев тасмасы акциясы оештыручылары бәйләмнәрдән кисеп күбәләкләр ясый. Күңел биреп эшләсәң, бер төрле ялыктыра торган шөгыльдә кәефне күтәрә ди алар. В этом году для ветеранов. Быел без ветераннар өчен махсус тасмалар ясыйбыз. Юбилей елы бит. Аларга махсус челтәрләп эшләнгән матур күбәләкләр формасындагы ленталар таратачакбыз. Бүгеннән җиңү символлары шәһәр буйлап гизә башлады. Аларны ягулык салу станцияләрендә, паркларда, сәүдә үзәкләре, тукталышларда тараталар. Кара һәм кызгылт сары төсләр төтен һәм ялкынны аңлата. Солдатларның барысы да изге Георгий орденына лаек булмаган. Әмма тасма һәр кемнең диярлек күкрәген бизәп торган. Җиңү символы һәр кем өчен зур мәгънәгә ия. Җиңү бәйрәменә бирелгән шатлыклы лента. Һәрбер кешегә дә шатлыклы. Әбисе, бабасы, бөтенсе дә сугышта булган, катнашкан. Бу тормышны беләләр. Шатлыклы лента. Безнең бабайларга рәхмәт. Шушы матур дөньяда яшәгәнгә. Георгиев тасмаларын җиңү көненә кадәр таратачаклар. Акцияләр 24 апрельдә Ватан ана мемориалында, 30 апрельдә Энтузиастлар бульварында, 1 май бәйрәмендә Тынычлык проспектында оештырыла. Фәрдә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Андрей Рачеев, яңалыклар.
Шолы тарихын фоторесімлерде чоғылан. Энергетик мәдәниет сарайында объективта шәһәр тарихы деп исемленген фотокөргәзме ачылды. Ул шәһәрнең 85 еллыгына багышланды. Биредә оглы каралы фотосурәтләрдән алып, заманча фотоаппаратлар ярдәмендә ясалганнары да бар. Тулырак алдагы сюжетта. Шәһәрнең 85 еллык тарихы күргәзмәгә чыгарылган фоторәсемләрдә чагылыш тапкан. Алар ярдәмендә Россиянең төрле почмакларыннан килгән яшьләрнең КАМАЗ заводы төзүе, бер артлы бөек йортлар салынуы, Ватан-Ана мемориалы, шәһәр футбол клубының беренче матчлары мәңгеләштерелгән. Я видел эти фотографии, как они снимались, исторические события, присутствовал. Мин бу фотографияләрнең ничек төшерелүен үзем күрдем. Бу тарихи вакыйгалар, гомумән фотограф дөньяны башкача күрә. Моны башкаларга да тәкъдим итә. Чаллы бик тиз үсте, үзгәрде. Әлеге күргәзмә ярдәмендә без аның тарихын искә төшерәбез. Объективта шәһәр тарихы күргәзмәсендә Чаллы атаклы фотографлары иҗаты тәкъдим ителә. Пыяла астында аларның хезмәте, аларның дөньяга карашы, фоторәсемнәр һәркемгә якын, аңлаешлы. Күргәзмәне тантаналы ачу концерт программасы белән үрелеп барды. Сәхнәдә яңгыраган җыр-биюләр, шигырь юллары аша тамашачыларга тагын бер кат шәһәр тарихын күз алырга мөмкинлек бирелде. Айгөл Юнусова, Илнар Харисов, яңалыклар. Чаллыда өлкәннәр өчен Спартакиада старт ала традицион ярышлар быел бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлап оештырыла. Пенсионерлар 27 апрельдә җиңел атлетика һәм дарс төрләрендә үзләрен сынаячак. 28 апрельдә исә алар өчен стель теннисы уены узачак. Спартакиадада катнашу өчен заявка шул ук көнне ярыш алдыннан кабул ителә. Инде җиңүчеләргә Спартакиаданың финалында катнашу хокукы биреләчәк. Ул Казанда узачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.